Бүйек еңу күніне 75 ел. Менің бабақайым Ибрагимов Фазлы Ахмет Миндияр улы 1941 елді июнь айында ук хугышка китә. Минең өләсәем Гөлбану Нәбиулла кызы 2 бала менән кала. Мин уны инәки итеп йөреттем. Сөнки минең әсәем уга инәки итеп эндәшә иде. Инәкием дә миңа шаярып, һин минең 11-нче балам дип әйтә торгайны. Бабакаем Ленинград фронтына эләгә. Һәм ул унда бик каты яралана. Озак кына госпитальдә яткас, ул туган авылына кайта. Инәкием менән бергәләп улар колхозда иген үстерәләр һәм фронтка ебәрәләр. Артабан уларның 8 бала дөньяга килә. Минең әсәем 4-нче бала. Әгәр дә минең бабакаем хугышта һәлак булһа, өйгә әйләнеп кайтмаһа, минең әсәем тумас иде. Мин дә дөньяга килмәс идем, минең балаларым да. Күпме атайдар гаиләләренә әйләнеп кайтмаган. Күпме улдары әсәйләренә әйләнеп кайтмаган. Уларның батырлыгы алдында мин үземнең башымда иям һәм уларга бик зур рәхмәт әйтәм. Без һезне бер касан да онытмаячакбыз. Рәхмәт.